Бүгінге матур иртәне біз тулайым яңа Зимница авылында туып үсеп, әле дә шушы авылда гомер кичерүче Зәкия Фуат кызы Саитовага багышларбыз. Бүген аның онытылмаслык гомер бәйрәме. Кабатланмас алтын юбилее. Кадерле Зәкия Фуатовна, бүгінге кичәдә яңгыраячак җылы котлауларның беренче бәйләмен сезгә әниегез Рәхима апа, абыларыгыз Ринат һәм Рушан, энегез Азат гаиләләре белән юллыйлар. Алар сезнең көннәрегезнең кыяшлы, төннәрегезнең гел айлы, уй-хыялларыгызның якты булуларын телиләр. Балакаем минем, тормыш сукмагында сиңа бара изге эшләр генә юлдаш булсын. Бәхетле бул, сәламәт бул, бүгенгедәй мәрхәмәтле йөрәкле бул. Газиз балам диеп кулга алдым, ак биләүгә биләп үстердем. Тал бишеккә салып тибрәткәндә хыял диңгезләрен мин гиздем. Син шәшәкле, назлы язым, бакчамдагы багалмам, бар назымны сезгә бирдем. Сез бит алтын баганам. Әйе, минем улларым арасында тик бер кызым, бер шатлыгым бу дөньяда. Кечкенәдән үк абый энесенә көч, дәрт биреп, ярдәмләшеп, булышып, бик тату яшәдегез балаларым. Хәзердә бәхет, өмет куанычым булып, йөрәкләрегез иман белән тибә. Бүген синең туган көнең кызым, гөлләргә күмелгәнсең. Үзеңдә шәшәкләр кебек килешле киенгәнсең. Телим сиңа күркәм дуслар, гаилә бәхете, шатлык сирпеп тусын таңнарың. Ышанычың сүнми, балкып яшә, мәхәббәтнең телим кайнарын. Җылы күңел, күркәм караш белән һәр чак миңа сөеп багасын. Сөендерә мине игелекле җаның, кем яратмас шундый баласын. Алга барып үрләр яулаганда, фәрештәләр сакта торсыннар. Баласына изге булганнарга ак җилкәннәр юлдаш булсыннар. Зәкия Фуатовна, әниегез Рәхима апаның хәзер генә яңгыраган эчкерсез сүзләренә, якты теләкләренә җавап итеп, матур җыр сезнең өчен яңгырый. Үткәннәрен сагынам өзелеп, туган йортта туганнарың белән, туган йортта туганнарың белән, сөйләшәсе иде җан телеп, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга yapılamay. Yazmışlar terli yazılgan, Urau yolları da var, yollarını adaşkanı da, yollarını adaşkanı da. Kulun suza tuğanlar, birge üsken tuğanlar, Helimini alar anlay, Diğalarga sırısıya, Üst tuğanın yad bulamay. Birge üsken tuğanlar,
dilegim Хыдай гомер юлласын Бұрмалы болса да юллары Бұрмалы болса да юллары Үзме туған арасын Бірге өскен туғандар Хәліміні алар аңлай Тиғаларға Туғаның ят болмай Бірге өскен туғандар Хәліміні алар аңлай Тиғаларға сыр сыя Үз туғаның ят болмай Тиғаларға сыр сыя Үз туғаның ят болмай Үз туғаның ят болмай Зәкия Фуат кызы Саитованы матур тантанасы белән яраткан тормыш иптәше Камил, улы Алмаз, кайнатасы Мәүлет Исмаилович ихластан котлыйлар. Азмы күпме, үлеп, матур авыл кызына гашык булуыма инде 30 елга якын тулып бара. Хәтерлисеңме, кадерлем? Без кавышырга теләк белдергәч, синең өчен üzülеп торган мәрхүмә әтиең өемнән дә чыгармыйм, баламны бирмим дип капка япкан иде. Ләкин бар киртәләр аркылы җиңеп чыгып, мин сине үземнеке итә алдым. Гаиләбезнең олы чәчкәләре, сөекле балаларыбыз, кызыбыз һәм улыбыз туды. Төрлесе булгандыр тормышта. Сер түгел, мине идеальный ир-ат дип санап булмый. Ләкин ниләр генә булса да, мин сине беренче көн сыман, һаман шундый ук көчле яратам һәм хөрмәт итәм. Тормышта сиңа борчулар китереп, ялгыш кына үпкәләткән булсам, гафу ит, кадерлем. Яратырга килдек без бу җиргә. Шуңа шашып сине яратам. Бүген күңелемдәге шатлыгымны бар җиһанга җаным таратам. Сөйкемле карашың кояшка тең, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм мине сөендереп, мең яшә. Кадерле Зәкия Фуатовна, якыннарыгызның иң изге теләкләрен матур җыр аркылы да аңларсыз. Бәхетле булыгыз. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Күкләрдән тамчылар тама, үз яшы елтырый шәм яктысыныдан. Шүләр елларым исемә төшә, шул еллар әнием бик үкендерә. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа. Ешкына сине юкка борчылдым, әйткән сүзеңне һич тыңламадым. Йокысыз төннәр, ачык күз яшың,
әнейім ашақ мен бик өзгердім. Әнкәй, әнейім барысы үшін кешір сен мені, кешірші мені. Шәшәк белемін тұтып қолыма, жүгіріп қайтам сенің яныңа. Вақытлар ұзағаш барысын аңладым, әнкәй көңілін көп яраладым. Әр жайыр шығыныны мен өпәр едім, башқа рәнжітмән сені тәкдірім. Әнкәй, әнейім барысы үшін кешір сен мені, кешірші мені. Шәшәк мейлемін тұтып қолыма, жүгіріп қайтам сенің яныңа. Hürmetli Зәкия Фуатовна, бүгін сезгә үзләренең иң изге мәхәббәт хисләрен, иң кайнар котлауларын, олы рәхмәтләрен балаларыгыз да әйтергә ашыгалар. Яраткан кызыгыз Римма, киявегез Фәнис, оныкларыгыз Данис һәм Аминочка сезгә дөньяның бар гүзәл чәчәкләрен бүләк итсәк тә аз булыр диләр. Чөнки син, әнкәебез, балаларыңа иң кыйммәтле, иң изге бүләкне яшәү бүләк иткәнсең. Назлы кулларың белән сөеп иркәләгәнсең. Җылы сүзләрең, йомшак карашың белән тынычлаткансың. Безнең әниебез чын авыл баласы. Аның тырышлыгы, уңганлыгы, кулларыннан гөлләр сибелү турында тирәюндә бар да белә. Яшь чакта ул пешекче, кондитер һөнәрен сайлый, ләкин үз һөнәре буенча бары тик өйдәгеләрне генә шатландыра. Тәмле ризык гомердә табыннан өзелми безнең. Гомере буе сәүдә тармагында эшләп килә безнең газизебез. Без беләбез, бар тырышлыгы аның безнең өчен. Бүген юбилейын көнне барысы өчен түбән башыбызны иеп, рәхмәт җиткерәсебез килә. Син оныкларың өчен иң кадерле әби. Алар сине үлеп яраталар. Шушы назыңны кызганмыйча, әле тагын озак еллар безне бәхетле ит, әнкәй. Әнкәй, син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең. Бәхет нуры япсын күгеңне. Язлар кебек нәфис, җылы да син. Безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Һәр чакнык сагынып безне көтәсең. Әнкәй бәгърем, яшә син озак. Син булсаң гына күңел күтәренке. Син булсаң гына кайта балачак. Тимер чәнечкеле киртәләр дә очрагандыр барыр юлында. Сабырлыгың, түземлегең белән балкыйсың син тормыш юлымда. Зәкия Фуатовна, балаларыгызның изге теләкләре чынга ашсын. Бүләккә сезгә дип матур җыр яңгырый. Яныңа ашкыны
Чираттагы кытлау хатын без Әлмәт шәһәреннән алдык. Үзенең яраткан кайын апасын, Зәкия Фуат кызы Саитованы сеңелесе Асия кызы Ләйсән белән кытлыйлар. Гомер буе терәк булып безгә үрнәк иттең сабыр сыйфатны. Әнидән соң иң сөекле кешем, игелекле апам, канатым. Безнең өчен изге гамәлләрең мең игелек булып кайтсыннар. Рәхмәтеннән ташламасын язмыш, фәрештәләр гомер язсыннар. Сынауларга бирешмичә яшә апам, ташламасын Аллам рәхмәте. Рухың көчле, гомерең озын булсын, язсын тигезләрнең бәхете. Кадерле, яраткан Зәкия апам, рәхмәт сиңа, безгә килен түгел, үз апам шикелле була алганың өчен. Минем синең белән гомере буе шатлыгымда, кайгымда уртак булды. Берәр хәл барып чыкса, мин иң беренче синең белән бүлешәм, синнән киңәш сорыйм. Әле ярый, безнең гаиләдә син бар димен. Мәрхүмә әнием инде хәзер мине каршы ала алмаса да, мин беләм, мине туган йортымда шат күңелле, ачык йөзле, әткәемне тәрбияләп торган Зәкия апам бар. Шуңа шатланып, ел сайын җае чыкса авылга кайтам. Бүген синең матур юбилеең, ихластан әлеге гүзәл бәйрәмең белән котлыйбыз. Бәхетле, саулыклы булып, озын-озак яшә. 50нче яз синең бусагада. 50нчесе түгел, 100нче узсын әйдә. Картайсыннар еллар, тик картайтма бары күңелеңне. Һәр чак шулай яшьлек дәртесендә янып торсын җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар шиксез булсын язгы уфуктай. Газиз апабыз, котлы булсын синең юбилеең, чәчәк атсын бакча гөлләрең. Ак бәхетләр белән кайгы күрми, үтсен синең алыгы көннәрең. Сагыш сине урап үтсен һәр чак, дәрт сүнмәсен йөрәк түрендә. Балкып янсын бәхет йолдызларың, аяз, тыныч күңел күңеңдә. Без көйләгән хөрмәт бишегендә, тибрәлгәндә сайрар асыл кош. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле диеп апабыз. Хөрмәтле Зәкия Фуатовна Әлмәт шәһәреннән махсус сезнең юбилейга дип юллаган музыкаль күчтәнәшне дә кабул итеп алыгыз. Сәламәт булыгыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара. Синсез һәм
Зәкия Фуат кызы Саитованы 50 яшьлек матур юбилее белән Яңа Зимница авылыннан туганы Фәвзия апа Богданова, Сызрань шәһәреннән кызы Гүзәлия, кияве Дамир балалары белән, Иске Кулаткадан кызы Гөлнара, кияве Илдар балалары белән котлыйлар. Яраткан сеңелем, сөекле апабыз Зәкия. Алтын юбилейга килеп җитештең. Кем ышаныр сиңа карап, ярты гасыр гомер кичердең дип. Син әле бик яшь, бик гүзәл. Тик шуңа карамастан, шөкер, балаларың үсеп, әби булырга да өлгердең. Бар тырышлыгың синең балаларың өчен. Я Раббым, әлеге балалар да картлык көнеңдә тынычлык бүләк итсеннәр. Аларның бәхетенә куанып, яшәргә насыйплар булсын. Бәхетләр алда көтсен. Бар тормышның авырлыгын, мәшәкатен читкә ташлап яши бир. Алтын кеше алтын төсле юбилей каршы ала. Әкрен генә 50 ел ул, вакытлар артта кала. Барын күрдең, җиңеллеген, авырлыгын татыдың. Нинди генә булсын язмыш, елмаюдан балкыдың. Уфтанырга яратмадың, зарлар кылып тормадың. Беләбез без, син үзең дә олыгайдың, тоймадың. Ирең бүген рәхмәт уки, балаларың баш ияләр, бар туган, дус кардәшләрең бәйрәмеңә киләләр. Шатлан да көл, синең бәйрәм, кабул итеп ал теләк, махсус сиңа дип сайладык, алда без моңлы бүләк. Кадерле Зәкия Фуатовна, Фәвзия апа Богданова бала оныклары белән сезнең бәйрәмне бизәп, бүләккә җыр яңгыратырга үтенә. Соралуын кире какмыйбыз, кабул итеп алыгыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin Siyən yarın balaların Kirek sina dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin Birgə günlər yəməli Bir tabında aşlar bigərək təməli Hər vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin durmuşlarının
bäxtlerge Kilerle törersin Зәкия Фуат кызы Саитовага алтын юбилее хөрмәтенә Яңа Зимница авылыннан Мухаммедовлар гаиләсе, кодагые Дания, кодасы Рафик, кызлары Иркә, киявләре Рафаэль балалары белән, карт кодагысы Рәшидә әби, Тольятти шәһәреннән уллары Дамир, тормыш иптәше Оля, кызы Гөлфия, тормыш иптәше Александр балалары белән иң изге теләкләрен җиткерәселәре килә. Кадерле кодагыебыз Зәкия, балаларыбыз олыгайып җиткәч, сезнең белән Ходай туганлашырга язган булган. Улыбызның сезнең кызыгызны сайлап алуына без бик шат. Чөнки күңелебезнең җылы, сөекле чәчкәләре Данисыбыз һәм Аминабызга сөенеп туя алмыйбыз. Синең шул кадәр йомшак күңелле, киң йөрәкле булуың безне һәммәбезне дә бик тиз ара җәлеп итте. Бүгенге матур алтын юбилееңа җыелырга да без бик шат. Чөнки теләкләребезнең саны иксез-чиксез. Иң беренчедән Аллаһы Тәгалә саулыгыңнан аермасын иде үзеңне. Эшеңдә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Ә инде якын кешеләрең гомере буе янәшәңдә булып, сиңа юаныч та, таяныч та, терәк тә булсыннар. Кодагыйның алтын төсле юбилее җитеште. Ул үзе татлы җимештәй алсуланып лапышты. Матурлыкка гел күмелеп, үтсен һәрбер көннәрең, шатлыкларга гел төренеп, узсын гомерләрең. Тормыш арбасы авыр ул, бер ялгызың тартма әле. Хатын-кыз икәнлегеңне, кодагый, онытма әле. Юкка гына узмаган ул үтеп киткән елларың. Күрәсеңме, янәшәңдә балалар, оныкларың. Хөрмәтләргә гел төренеп, дөньяның ләззәтен таты. Тимердәй таза һәм исән, имәндәй булсын каты. Кадерле Зәкия Фуатовна, кода-кодагыларыбыз сезгә ихластан бары бәхет теләп калалар. Үз теләкләрен матур җыр белән дә дәвам итәләр. Tanıma
Кадерле булган киленнәре, сөекле сеңелләре һәм апалары Зәкия Фуат кызы Саитованы алтын юбилее белән яңа Зимница авылыннан Саитовлар гаиләсе, абысы Алижан, апасы Нурбикә, Тулы өлкәсеннән кызлары Кадрия, тормыш иптәше Хайдар, кызы Эльвира гаиләсе белән, улы Илнар, Ульяновск шәһәреннән сеңеле Надирә, балалары Ләйсән һәм Айгөл ихластан котлыйлар. Кадерледән дә кадерле булган киленебез. Зәкияне килен дип әйтүләре кыен. Ул әллә ничек якын кеше. Гаилә бездә туган, үскән кеше сыман. Үзебез еракларда яшәсәк тә, әти-әниебез янында авылда гел киреп чыгып, кирәк әйберләрен дә китереп, бар сорауларын да үтәп, аралашып, йөрешеп яшиләр алар. Без исә җәй сайын кайткач, бер-беребездә кунак булып, рәхәтләнеп, туганнар булып гөрләшеп яшибез. Бу бер көнлек дөньяда анысы шулай булырга да тиештер. Зәкиябез, котлыйбыз сине ихластан юбилеең белән. Дөньяның бар изге теләкләрен дә сиңа юллыйбыз. Күңелеңә карата көннәреңне бирсен Раббым. Ә күңелең синең бик ачык. Картлыгың да килсен иман белән. Тик 50 тулды диеп уфтанасы юк. Чөнки 50 ул әле хатын-кыз өчен бик матур мәл генә. Улыңны да башлы күзле итеп, урнаштырып, алар өчен шатланып яшәргә язсын. Ә инде оныкларыңның әбекәй дип дәшүләреннән үзе бер бәхет татырга насыйплар кылсын үзеңә. Котлы булсын юбилеең, бәхетләрең улташсын. Булган ни бар хыялларың Раббым тормышка ашсын. Кадерледән дә кадерле, бик якын син кешебез. Шуңа күрә җыелыштык, котлар өчен сине без. Теләкләрне эзләр өчен кирәкмәс күп уйларга. Сиңа ихластан тик бәхет булдык теләп куярга. Тигез гомер камил белән, кичергел мәхәббәттә, якты дөньяда яшәсин якыныбыз рәхәттә. Ераклардан котлау яздык, кабул ит якын итеп. Матур җырында сайладык, тыңла әле рәхим итеп. Кадерле Зәкия Фуатовна, туганнарыгыз юллаган бар теләкләрне гүзәлләп, матур җыр яңгырый. Юбилеегыз мубарәк булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак, яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә
яшәре, якты йөзең торсын елмаеп, синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп, саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп, синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп, синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Табигатьтә алтын көзләр була, ә кеше гомерендә алтын юбилей. Зәкия Фуат кызы Саитова да нәкъ менә гомеренең алтын чагына, алтын мизгелләренә килеп җитте. Хөрмәтле юбиляр, мондый истәлекле, онытылмас вакыйганы гомергә бер тапкыр гына бәйрәм итәләр. Һәм без чын күңелдән сезнең бу көнне күңелгә сыймаслык бәхет, шатлык хисләрен кичерүегезне теләр идек. Шушы тантаналы бәйрәмегезгә үзләренең җылы котлауларын һәм музыкаль бүләкләрен Ульяновск шәһәреннән килендәшегез Мөнзилә Камиловна, кызы Раилә, кияве Радик, балалары Амир, улы Раил, килене Гөлүсә, балалары Алиночка бик теләп сезгә ирештерәләр. Һәр чак шулай яшьлек дәрте синдә, янып торсын җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар, шиксез булсын язгы уфыктай. Йомшак күңелле якыныбыз. Җылы сүзләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен зур рәхмәт сиңа. Синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Аллам матур тормыш, муллык, яңадан яңа үрләр белән куандырып торсын. Агачларны күрсин, иңнәренә элгән, яшел шәлләренең нәфис чукларын. Шаулап тора алар җәй көнендә, синең туган көнендә. Мондый гүзәллек җирдә юк тагын. Бар табигать гүзәллеккә төренеп, көткән кебек синең туганны. Хәтфә юрган япкан җир йөзенә җылылык күк күмгән дөньяны. Ак күңелле, саф күңелле сеңелем, син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек, безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Газиз туганыбыз, котлы булсын синең юбилеең, чәчәк атсын бакча гөлләрең. Ак бәхетләр белән кайгы күрми, үтсен синең алгы көннәрең. Шундый теләкләрне сезгә Зәкия Фуатовна, килендәшегез Мөнзилә Камиловна, бала оныклары белән җиткерәләр һәм бәйрәмегезне хәзерге җыр белән дә күңелле итәргә телиләр. Һәр вакытта да шулай якын кешеләрегез, туган кардәшләрегез тарафыннан хөрмәт сүзләре ишетеп яшәгез. Матур, сөекле һәм бәхетле булыгыз. Алтын юбилеегыз котлы булсын. Язмыштан зарланабыз, уңышларны саны, ялгыштан акланабыз. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Байлык дибез, һаман